Сәлам Татмустова телеканалы тамашачысы. Шоу-бизнестің яңалыклары белән сезне мин Ленар Гыйләҗев таныштырырмын. Димәк, башлыйбыз. Узган ялларда яңа гаилә барлыкка килгәнен без инде әйткән идек. Алмаз Мирзаянов белән Зөлфира Шайдуллина хәзер ир һәм хатын. Әлбәттә, никахтан соң яшь гаилә мунчага барган. Мунчада төшкән фотоны Алмаз үзенең Instagram аккаунтына урнаштырды. Котлауларыгыз өчен рәхмәт. Мунча кирип чыкты, кызык дип яза ул. Әлбәттә, кызык. Күпләребезнең яраткан чырчысы Рөстәм Закиров бар халыкны шаккаттырды. Ул җырлап кына калмый, видеодан күренгәнчә әле параллель рәвештә гөрдә күтәрә. Талантлы кеше бар нәрсәдә дә талантлы инде. Нәрсә әйтәсең? Якташ бит. Татар эстрадасының иң эффектлы җырчыларының берсе Айгөл Рахимовага Instagramда сорау биргәннәр иде. Син йөзеңнең берәр нәрсәсен үзгәрттеңме дигәндә, Айгөл әйе дип җавап кайтарды. Бу бездә дә, калган тамашачыларда да зур кызыксыну уятты. Шуңа күрә без Айгөлнең үзе белән элемтәгә кирдек. Гадәттәгечә бу тормышта кеше күрмәгән нәрсәне бик күрәсе килә инде, тотып карасы килә, ашап карасы килә дигәндәй. Һәм инде мин дә моңа тотылдым. Һәм әз генә минем проблема бар иде. Сөйләшкәндә авызым каядыр кыек китә иде. Талкарга йөрдек, кая гына булмадым инде, массажлар да ясап карадым, булышмады. Һәм инде бер косметолог миңа әз генә иреннәрнең бер өлешенә генә укол кертеп, гельләр сулап, кабартырга тәкъдим итте. Һәм инде бу тәкъдимгә мин каршы карамадым. Әз генә иреннәремдә хәзер ясалма әйбер бар. Ришат Төхфәтуллинның сеңлесе Ришатның администраторына кияүгә чыкты. Узган ялларда гирләп үткән әлеге тойның фотолары Instagramга чыкты. Ришат хәзер инде үзенә иләнәсе калды дигән комментарийлар әлеге фото астында барлыкка килә башлады. Димәк, Ришатның да тормышында зур адым ясаганын көтеп калабыз. Бүгенгә җитеп торыр. Татар эстрадасы яңалыкларын көн сайын Татмустова каналында карагыз. Шоу-біз, без йолдызлар турында барысын да беләбез.